эфирде аңалықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Ознақайның слэш хоккей клубы нәтижелер көрсәтә. Яңа елның иң яңасын искертеп тә өлгердек. Россия қыш бабайының рәсми елшісі Бөгелмәдә. Әлмәт районында район җитәкчелегенең традицион халык белән очрашу җыелышлары башланды. Шуның беренчесе Урсалы микрорайонында узды. Мондый очрашуларда теге яки бу микрорайон авыл җирлегендә ел дәвамында башкарылган эшләргә хисап тотыла. Халыкны борчыган сорауларга җавап бирелә, шикаятьләр кабул ителә. Бүген шундый очрашу 18-нче иҗтимагый советка караучы Әлмәтләр өчен Белоглазов урамы 105 адресы буенча урнашкан 19-нче мәктәптә узачак. Киләсе атнада башкарылган эшләр һәм яңа елдагы планнар хакында 24-нче, 20-нче, 10-нче, 17-нче, 23-нче, 23-нче А, 17, 16 һәм 16А, 13, 21 һәм 21А, 9 һәм 9А иҗтимагый советларында фикер алышу булачак. Моннан тыш Васильевка, Югары Мактама, Урман Кәләе, Кишу, Кылшарип авыл җирлекләрендә дә җыелышлар уздырылачак. Сүз уңайыннан Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре Советы Ассоциациясе Президиумы республиканың иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарәсе бәйгесенә старт бирде. Конкурс 2 этапта үткәрелә. Аның кысаларында территориаль иҗтимагый үзидарәнең 2022 елдагы эше бәяләнәчәк. Яхшы хәбәр. Кичә эфирда без Әлмәттә яшәүче пенсионер ханымны алдаган мошенник турында сөйләдек. Эчке эшләр министрлыгының район бүлеге хәбәр иткәнчә, җинаятьчене тоткарлаганнар. Ләкин шулай ук алар яңа алдау турында хәбәр итәләр. Бу юлы калабызда яшәүче бер ханым 1,5 миллион сумнан артык акчасыннан колак каккан. Толырак сюжетта. 61 яшьлек гариза бирүче сүзләренчә, алар социаль челтәрдә узган елның ноябрендә серле виртуаль дус белән танышкан. Язышуда билгесез зат үзенең хәрби булуын, Россиядә яшәмәвен, әти-әнисе авиакатастрофада, хатыны бала тапканда үлгәнен, ә бәлиг булмаган кызын бер үзе тәрбияләвен сөйли. Алар озак хат языша. Ир-ат аңа карата бик тә игътибарлы һәм кайгыртучан була. Декабрь азагында фидакар хезмәте өчен хәрбине зур акчалата премия белән бүләклиләр һәм ул хатын-кыздан акчаларны саклауга алуын сорый. Хатын-кыз посылка җибәрү өчен сертификат алырга тиеш була. Ул дустына булышырга була һәм аның үтенечен үти. Банкта 660 мең сумнан артык кредит рәсмиләштерә һәм банк кушымтасы аша күрсәтелгән счетка күчерә. Аннары билгесез зат тагын акча сорый. Хатын икенче банкка китә. Анда 700 мең сумлык яңа займ рәсмиләштерә. Шуннан соң аңа тагын 40 мең доллар акча күчерүен сорап хат килә. Хатынның андый акчасы булмый һәм ул шикләрен таратырга теләп полициянең кизүчәсенә мөрәҗәгать итә. Анда ул алдануын аңлый. Китерелгән зыян 1 миллион 363 мең сум тәшкил иткән. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Ознакайда физик мөмкинлекләре шикле булган спортчыларның җыелма командасы тирә-якта гына түгел, республикада танылу алды. Күптән түгел генә оешкан слэдж хоккей клубы да уңышлы гына эшләп, нәтиҗәле күрсәткечләргә ирешә башлады. Слэдж хоккей секциясе Ознакайда Татнефть компаниясы һәм Акбарс хоккей командалары ярдәме белән оешты. Спортчылар биредә тимер аякта түгел, ә махсус чаналар ярдәмендә хәрәкәтләнәләр. Команданың исеме яшь хоккейчыларга көч бирә торган Алга Слэдж дип атала. Һәм биредә 9 бала шөгыльләнә. Яңа ел алды көннәрендә Боз сарае шугалагында хоккей уеннары булды. Уеннар алдыннан хоккейчыларны Татнефть компаниясының генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстанның адаптив спорт буенча үсеш үзәге президенты Ангелина Садриева котлап, слэдж хоккей командасы спортчыларына уңышлар, яңа җиңүләр теләделәр. Сезгә белән без гордиться итәбез. Хәзер ничә еллар подряд беренче урында. Алиса, сиңа бик зур рәхмәт. Балаларга, әниләренә, безнең районны прославлять бириләр. Һәр вакыт беренче урында. Менә бүген җыелдык, хәзер шунда сезне хөрмәт итәргә. Шундый көч табып, шушы балалар хоккей, башка нинди спорт белән шөгыльләнеп, үзләренең тормышларында, менә булай авыр тормышларында шушы спорт аша үзләренең җиктер җиңеллекләрен табып, әз булса да аларның булган тормышына яктылык китерәсе. Шуның өчен менә минем иң беренче бу ватаналарга әйтәсем килә инде, рәхмәт сүзләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үзе иске, үзе яңа булган бәйрәмне каршы алу күптәнге йолаларның берсе. Гадәттә бу көн яңа елга бизәлгән чыршыларны сүтеп, бәйрәм шаукымыннан арынып, акрын гына ыгы-зыгысыз яңа елга атлау кебек кабул ителә. Көнчыгыш календаре буенча 2023 елны Карасу Куян песи елы диләр.
Куян елында Альберт Эйнштейн, Уитни Хьюстон, Фәйз Зөлкарнаев, Гүлнара Тимиржанова кебек танылган кешеләр туган. Безнең телекомпаниябездә дә бу җәнлек тамгасы астында туучылар бар. Алар белән якынрак Ләйсән Галиева таныштырыр. Койсы йылдызлыкта тууга карап, кеше хакында күп кенә мәгълүмат белергә мөмкин диләр. Бер үк тамга астында туучыларның холыклары да охшаш була. Безнең хәбәрчебез Милена Вәлиева астролог белән үзенең наталь картасын барлаган һәм белгечнең туры килүенә гаҗәпләнгән. Но это все индивидуально, то есть общие гороскопы. Булар барысы да индивидуаль, ягъни гомуми гороскоплар алар дөрес түгел. Наталь картаны өйрәнергә, үз билгеңне конкрет карарга кирәк һәм ул вакытта төгәл сиңа туры килә торган дөрес гороскоп булачак. Реальный гороскоп, который действительно работает. Сүз уңайыннан куяннар начар хәбәрне яратмый, һәр вакыт яхшыга өметләнә. Безнең яңалыклар тапшыруын алып баручы кызларыбыз Милена Вәлиева һәм Алина Хәсәншина телетапшырулар әзерләүдә турыдан-туры катнаша. Алар безне мәгълүмат белән тәкъмин итә. Аны эшкәртә, эфирга чыгарыла торган материалны төзи. Алай гына да түгел, әле укырга да өлгерәләр. Эш белән шул ук вакытта мин укыдым да, менә инде укуым, югары белем алуым ахырына якынлаша. Узакламый кулымда диплом булачак, бәлки Алла бирсә кызыл да булыр әле. Шу әйтеп, укуны да, эшне дә бөтен әйберне өлгереп йөрдем. Старостада булдым, бюджетта да укыдым. Аллага шөкер, барын да өлгердем. Ленар Кырбанов 2005 елдан башлап монтаж операторы булып эшли. Аның четерекле хезмәте видеоны матурлап кына түгел, дөрес итеп тәкъдим итү өчен детальләргә зур игътибар таләп итә. С детства люблю что-то рисовать, что-то создавать, и в этой профессии... Балачактан мин үземдә иҗат белән мавыгымны сиздем. Рәсем ясарга яратам, һәм бу һөнәрдә мин үземне таптым. Эшем миңа процесс белән ләззәтләнергә мөмкинлек бирә. Мин аңа тулаем шумам. Нәтиҗәсендә аны халыкка күрсәтеп, кайчагында канәгать, кайсы бер чакта канәгать булмаган чакларда булгалыйм. Ләкин мин бу һөнәрдә үсешкә омтылам. Когда-то довольны результатом, когда-то, конечно, нет, бывает по-разному. Но, собственно, это то, в чем мне хочется развиваться. Сирена Бахманова бай тәҗрибәле менеджерыбыз. Сату билегендә 2004 елдан бирле эшли. Сирена Нашатовна үз эшенең белгече генә түгел, ул игелекле хуҗабикә, яратучан әни һәм әби дә әле. Статистика буенча Россиядә иске яңа елны бәйрәм өстәле артында 50% халыкны каршылый. Кемдер бу бәйрәмне шуның кадәр көтә ки, хәтта 9-нан 13-нә кадәр булган ара нибары яллардан бераз бүленү генә алар өчен. Быел әле ул эш атнасының ахырына да туры килә. Иске яңа Куян песи елы мөбарәк булсын. Ләйсән Галиева, Айдар Кабиров, Рафаэль Сафин. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа елда күпләребез яңа хыял максатлар куярга ярата. Теләкләр теле һәм әлбәттә ниндидер могҗизага өмет итеп яши башлый. Тирәбездә әле башка кешеләрнең хыялларын тормышка ашыра алырдай кешеләр дә яши. Шуларның берсе Сергей Рычков. Ул елына 11 ай журналист булып эшли. Декабрь җиткәч ял ала һәм Кыш бабай резиденциясенә юл ала. Анда дистәләгән хатларны аралый һәм сойлап алып, аларның адресатлары белән очрашуга кузгала. Шулай итеп, Россия Кыш бабайның рәсми илчесенең Яңа ел турниры башлана. Яңа ел алдыннан ул Великий Устюгтан Бөгелмәгә килгән. Аны безнең төшү төркеме каршы алды. Бөгелмәдә Сергей Рычков Кыш бабай үтенече белән аңа 2 яшь бөгелмәле Федор Шошев һәм Ариадна Архипова хат язган булган. Балалар яңа ел бүләкләре сораганнар һәм менә аларның хыялы тормышка ашты. Беренче бүләкне 10 яшьлек Федорга тапшырдылар. Кыш бабайга хатны ул 1 ел элек язган булган. Я написал письмо еще в том году, 16 сентября, а пришло только сегодня. Я очень рад и верьте в чудеса. Кыш бабайның рәсми вәкиле Сергей Рычков Бөгелмәгә турыдан-туры Чукоткадан килгән. Барлыгы юлда 20 сәгать уздырган. Юл маҗаралары да шактый. Дорога была очень трудная. У меня были приключения из Чукотки, когда прилетели не туда, нас задержали в Магадане, вместо Анадрия. И сюда ехал на машине почти 20 часов. И дорога снежная, где-то плохая дорога, были много аварий, видели. И как-то все вот так получилось. Но слава богу, я приехал и сразу же, говорит, с корабля на бал. Сергей Рычков ил буйлап сәяхәт итә һәм балаларны бүләкләр белән менә инде 22 ел сөендерә. Илче вазыйфасы ирекле, физик яктан авыр эш. Әмма Сергей Рычков зарланмый. Кыш бабайга балалар теләкләрен тормышка ашыруда ярдәм итү идеясе аңа Великий Устюгтагы хатларны күргәч килә. Һәм ул тылсымчыга әверелә. Много лет назад, когда меня однажды пригласили на площадь Деда Мороза,
взять, написать просто очерк о письмах, которые приходят на почту Деда Мороза. Сейчас туда пришло около 5 миллионов писем, да. И я вот решил тогда, почему мне не совершить такого путешествия по этим письмам. И вот уже 22-й год я путешествую по этим письмам. Я проехал всю Сибирь, Дальний Восток, я был на Байконуре, я поднимался на лестницу, с которой Юрий Алексеевич Гагарин летел в космос. Великий Устюг герои Ариадна Архипованы да котлады. Аны һәр гаиләдә ачык йөз белән каршы алдылар. Балалар шигырьләр сөйләделәр. Алар хәзер әкияткә һәм Кыш бабайга чын күңелдән ышана. Это было очень неожиданно. Все-таки надо верить в чудо. И самое главное верить и в сказку. Это что-то, знаете, это такое неописуемое ощущение, что как, неужели сам Дедушка Мороз с Великого Устюга к нам? Аил Шәрәфиева, Зирак Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.